Türkiye башкаласы Анкарада көндүзгө саат 1. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2026 елның 5 июле якшәмбе. Сез турдан-тур эфирда Türkiye Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Төрки дөньяның мәдәни мирасы программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Илбашы Рәҗәп Таyyip Эрдоган Пакистан хөкүмәте рәисе Шахбаз Шәриф белән ике яклы һәм делегацияләр ара очрашулардан соң Истанбулда узган уртак матбугат конференциясендә чыгыш ясап булай диде. Без Израиль идарәсенең АКШ-Иран килешүен саботажлау омтылышларын игътибар белән күзәтәбез. Хәзерге сугышка бәйле Израиль хөкүмәтенә безнең төбәкне тагын бер тапкыр дары һәм кан исенә батырырга юл куймаска тиешбез. Ул Пакистан арадашчылыгы аша Иран һәм АКШ арасында ирешелгән вакытлы килешүгә сылтама ясап, Исламабад меморандумы белән тәэмин ителгән тынычлык аркасында бөтен дөнья җиңел сулап куйды диде. Türkiye Тышкы эшләре министры Хакан Фидан шәхси телеканалда чыгыш ясап, Израильгә карата дошманлык дөнья күләмендә университет кампусларыннан алып матбугат битләренә кадәр арта баруын белдерде. Ул Израильнең Төркия өчен генә түгел, бөтен халыкара җәмәгатьчелек өчен уртак проблемага әйләнүен ассызыклады һәм булай дип дәвам итте. Шуңа күрә без һәрвакыт халыкара җәмәгатьчелеккә ни өчен сез моны минем проблемам гына дип уйлыйсыз дип әйтәбез. Без моңа каршы кычкырып әйтә алырлык бердән-бер ил булырга мөмкин, ләкин бу проблема һәркемнеке, һәркем киләчәк, кулын утка салачак, дипломатик позиция алачак һәм бу кешеләргә кирәкле санкцияләр кулланачак. Бу контекстта Фидан Төркиянең Израиль белән якынча 10 миллиард долларлык сәүдәне туктатырга карар кылуын искә төшерде. Бу адымның Израиль икътисадын турыдан-туры җимерү урынына көчле сәяси хәбәр җибәрүне максат итеп куюны сызыклады. Министр Фидан Авропа илләренең тарихта беренче тапкыр Израильгә корал сатуга чикләүләр кертүенә игътибарны юнәлтеп түбәндәгеләрне белдерде. Бу беренче тапкыр була. Холокост аркасында Израиль Авропаның вөҗданына йөк кебек иде һәм Израиль моны тулысынча файдаланды. Шуңа күрә Израильгә карата шиксез түземлелек бар иде. Хәзер без түземлелекнең бетүен күрәбез. Хәзер Израильдә радикаль сәясәтчеләргә карата сәяхәт тыюлары һәм кулга алу ордерлары чыгарыла. Халыкара җинаять мәхкәмәсе Нетаньяху һәм аның хезмәттәшләренә кулга алу ордерлары чыгарды, башкача әйткәндә, кешелек һәм халыкара җәмгыять күпмедер дәрәҗәдә көч куя. Украина дәүләт башлыгы Володимир Зеленский социаль медиа аккаунтыннан ясаган белдерүендә Трамп белән телефон аша сөйләшүен белдерде. Ул АКШның 250 тапкыр бәйсезлек көнен билгеләп үтүен искәртеп, без телефон аша бик яхшы аралаштык диде. Зеленский АКШка үз иленә күрсәткән ярдәме өчен рәхмәт белдерүен әйтте һәм без Американың бәйсезлегебезне яклауда безгә булышуына зур әһәмият бирәбез. Сөйләшү вакытында Русия Украина сугышындагы соңгы вакыйгалар турында фикер алышуларын белдереп, Зеленский булай ди. Бу сугышны туктатыр өчен чын мөмкинлекләр бар һәм Американың тәвәккәллеге хәлиткеч әһәмияткә ия булачак. Без Анкарадагы НАТО саммиты вакытында очрашуыбызны 100% дәвам итәргә килештек. Мәскәү хәбәр итүенчә, Путин белән Трамп та НАТО саммиты алдыннан 90 минут телефон аша сөйләшкән, анда Украина һәм дипломатик тырышлыклар турында фикер алышканнар. Кремльнең тышкы сәясәт буенча киңәшчесе Юрий Ушаков булай дип белдерде. Дәүләт башлыклары әлбәттә Дональд Трампның 7-8 июльдә Төркиядә узачак НАТО саммитында катнашуын исәпкә алып, Украинадагы конфликтны хәл итү мәсьәләсен тикшерде. Ушаков әйтүенчә, Путин белән якынча 90 минут дәвам иткән телефон сөйләшүендә Трамп Украинадагы сугышка чишелеш табарга ярдәм тәкъдим иткән. Ул вәкилләре Стив Уитков һәм Джаред Кушнерның чишелеш табу өчен арадашчылык тырышлыкларын дәвам итәчәген һәм Мәскәүгә тагын бер тапкыр барырга әзер булуларын белдергән. Венесуэла мәгълүмат министрлыгы җир тетрәү белән бәйле соңгы яңалыклар белән уртаклашты. Белдерүдә зилзиләдә үлүчеләрнең саны 2954-кә җитүе, 16592 кешенең яралануы һәм якынча 16000 кешенең йорт-җирсез калуы әйтелә. Эзләү-коткару операцияләре кысаларында хәзерге вакытка кадәр 6462 кешенең коткарылуы билгеләп үтелде. 27 июньгә булган мәгълүматларга караганда, җир тетрәүләрдән соң туганнары тарафыннан югалган дип белдерелгән кешеләр саны 68 меңнән артып киткән. Исегезгә төшерәбез, 24 июньдә Венесуэлада 39 секунд аерма белән 7,2 һәм 7,5 балл зурлыгында 2 зур җир тетрәү булды.
Венесуэланың вакытлыча элбашы Делси Родригес җир тетрәүдән соң илдә хезмәт иткән чит ил эзләү коткару төркемнәрен шул исәптән Төркиядән килгәннәрне дә батырлык медальләре белән бүләкләде. Ул җир тетрәүдән иң күп зыян күргән Ла Гуайра шәһәрендә чит ил эзләү коткару төркемнәре урнашкан портка барды. Анда Родригес эзләү коткару төркемнәре җитәкчеләренә Венесуэла каһарманы медален тапшырды. Төркия эзләү коткару төркемнәре кулланган җимереклекләрдә мөһим роль уйнаган 6 эткә дә Венесуэланың каһарман эте медале бирелде. Венесуэла каһарманы бүләге җимергеч җир тетрәүләрдән зыян күргән Венесуэлада эшләүче чит ил эзләү коткару төркемнәренә бирелер өчен махсус булдырылган. Бу соңгы хәбәрләр иде. Хуҗа Насретдин җыйнары. Бүген Төркиянең иң мәшһүр мәзәкләренең чагынагы Хуҗа Насретдинне рәхмәт һәм Аллаһның ярлы кавы белән искә төшерәбез. Хуҗа Насретдин гомум карашка күрә Ак шәһәрдә яшәгән Госманлы падишаһы Йылдырым Баязит чорында яшәүенә ышаныла. Хәзер җаваплылыгы, җитез зирәклеге, акылы белән кешеләрне бер яктан уйландыртучы, шул вакытта көлдертүче дә мөһим тарихи бер зат. Хуҗа Насретдин мәзәкләре белән йөзләрчә ел әвәлгесеннән кешеләрне яктыртырга дәвам итә. Төркия авазы радиосы бөтен дөньяга яңгырый. Төрки дөньяның мәдәни мирасы. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төрки дөньяның мәдәни мирасы тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышында карашларыбыз далага юнәлә. Бу сәяхәттә безне бер музыка коралы гына түгел, мәдәният һәм хәтер дә озата бара. Думбра гасырлар тарихын ике кылында йөрткән борынгы тавыш, дала халкының шатлыгын, кайгысын һәм сагынуын чагылдыра. Даланың үзенә генә хас теле бар. Ул кайвакыт үләннәр арасындагы җилнең пышылдавында, кайвакыт ераклардан ишетелгән атлар тавышларында, кайвакыт күченү юллары буйлап яңгыраган көйләрдә ишетелә. Ләкин даланың иң тирән тавышы еш кына думбра кылларыннан күтәрелә. Чөнки думбра гади музыка коралы гына түгел, ул даланың сөйләшүче йөрәге, дастаннарны, күченүләрне, шатлыкларны һәм сагынуларны буыннан буынга күчереп, төрки дөньяның уртак хәтерен саклап кала. Йылдызлы төннәрдә яңгыраган һәр думбра кие борынгы тавыш кебек яңгырый, ата-бабаларның истәлекләрен, күченү юлларын, эзләрен һәм вакыт хәтерен бүгенге көнгә алып кайта. Думбра тарихы төрки халыклар тарихы кебек үк борынгы һәм тирән. Төркстан далаларында гасырлар дәвамында формалашкан бу гади инструмент ике кылы һәм гади тышкы күренешенә карамастан үзендә сансыз хикәяләрне саклый. Бер кылы үткәнне, икенчесе киләчәкне аңлата кебек. Ул сагынуны, өметне һәм кешенең иң тирән хисләрен чагылдыра. Төрки дөньяның күп төбәкләрендә думбра буыннан буынга тапшырыла торган мәдәни мирас буларак яши. Бабайдан оныгына тапшырыла торган думбра әйбер генә түгел, гаилә хәтеренең һәм үткәннең тавыш-тынсыз шаһиты. Даланың акыннары һәм озаннары үзләренең думбралары белән авылдан авылга йөргәннәр, дастаннар, батырлыклар һәм тормыш хикәяләрен сөйләгәннәр. Шулай итеп, музыка җәмгыять хәтерен саклау өчен иң көчле коралларның берсенә әйләнгән. Айруча казак мәдәниятында сүзсез ки композициялары, сугышлар, сагынулар һәм дала рухын чагылдыручы сүзсез уникаль хикәяләр. Думбра тирәсендә формалашкан риваятләр һәм көйләр аның кешеләр тормышындагы аерым урынын күрсәтә.
Кайгылы вакытларда юаныч, бәхетле минутларда шатлык чыганагы булган бу музыка коралы еш кына даланың алыштыргысыз юлдашлары булган чабып баручы атларның ритмын искә төшерә. Күчмә тормыш эзләрен саклап калган думбра чатырлар белән бергә сәяхәт иткән, ел фасыллары белән яңа җирләргә барып ирешкән һәм кая гына барса да яңа хикәяләр беректергән. Шулай итеп, дала тавышы гасырлар дәвамында думбра кылларында яшәвен дәвам иткән. Думбра төрки дөньяның төрле төбәкләрендә төрле формаларда күренсә дә, аның рухы үзгәрешсез кала. Казак далаларыннан Алтай тауларына кадәр сузылган бу киң географиядә думбра тавышы кешеләрдә бер хисне уята, үз тамырларыңа бәйлелек хисе. Бүгенге көндә яшь сәнгатьчеләр бу борынгы инструментны яңа төсмерләр белән киләчәккә алып барганда, кыллардан яңгыраган көйләр даланың исен, тарихын һәм урта хәтерен саклап кала. Чөнки думбраны саклау музыка инструментын гына түгел, цивилизация тавышында саклап калу дигән сүз. Дала халкының табигать белән тирән бәйләнеше думбра көйләрендә дә чагыла. Аның тавышында кай вакыт җилнең үзгәрүен, кай вакыт күктә бөркетнең очуын, кай вакыт чиксез офыкларга таба чабып баручы ат тояклары тавышын сизәргә мөмкин. Тарих дәвамында сугышларга, күченүләргә һәм аерылуларга карамастан думбра төрки җәмгыятьләр янында булган. Батырлык, ирек, сабырлык һәм өметне буыннан буынга җиткергән. Бүгенге көндә дөньяның төрле илләрендә яшәүче төрки җәмгыятьләр думбра көйләрендә уртак хәтердә очраша. Чатыр алдында яки концерт залында уйналса да, аермасы юк, аның тавышы кешеләргә кем икәнен һәм нинди тамырларга каравын искә төшерә. Думбраның иң гаҗәеп ягы мөгаен аның гадилегедер. Ике кыл белән гасырлар тарихын сөйләп бирә алырлык бу борынгы музыка коралы үткәнне һәм киләчәкне бер үк көйдә берләштерә һәм дала тавышын яшәтүне дәвам итә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, төрки дөньяның мәдәни мирасы тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышы ахырына якынлашты. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз.
Төрки дөньяның мәдәни мирасы. Көн сайын спорт залында куллана торган йөгерү юлының тарихын беләсезме? 1800 елларда тоткыннар көненә 6 сәгать шушы җиһазларда Эверестның яртысына менгәннәр. Газаплау җайланмасыннан фитнес җиһазына кадәр. Йөгерү юлының караңгы тарихына күз салыйк. Йөгерү юлы бирәк тә спорт сөючеләренең ваз кичә алмаучы мөһим җиһаз ул. Хәзерге вакытта спорт залларында популяр булган бу җайданма кайчандыр тоткыннарны җәзалау өчен кулланылган. Бүген без Җаннан Билгече һәм Нас Ирем Өстенданың дәрдә хәбәр өчен бу мәсьәләдә әзерләгән язмасын тәкъдим итәбез. Йөгерү юлының кызыклы хикаясе. Йөгерү юллары башта 1800 елларда инглиз тоткыннарын җәзалау өчен уйлап табылган. Ул вакытта Англиядагы төрмә системасы бик начар була. Җәзалау һәм сөргенгә җибәрү өстенлекле хөкем итү ысуллары иде. Тоткыннар пычрак камераларда йозак астында тотыла. Ихтиярилар бу хәлне үзгәртергә ярдәм итәргә тырыштылар. Һәм нәтиҗәдә йөгерү юллары кебек яңа реабилитация ысуллары барлыкка килде. Йөгерү юлы безнең тормышыбызга 1818 елда инглиз инженеры сэр Уильям Кубит тарафыннан кертелгән. Ләкин йөгерү юлын эшләп чыгару максаты сәламәт яшәү рәвешен тәэмин итү яки майларны эретү булмый. Йөгерү юлы газаплау җиһазы буларак проектланган. Сент Эдмундс төрмәсендә тоткыннарның буш ятуын күргәч, Кубитның башына бик кызыклы фикер килә. Бу тоткыннарның физик көченнән файдаланырга була һәм тагын да нәтиҗәлерәк җәза чигүләрен булдырырга була бит. Шулай итеп, Кубит беренче йөгерү юлын проектлый. Беренче йөгерү юлы чынлыкта үз күчәрендә әйләнеп торган зур болтка ошаган иде. Унлап тоткын йөгереп, бу болтны әйләндереп йөри иде. Бу туры йөгерү урыны күбрәк даими буларак баскычка менүгә ошаган. Тоткыннар токтап калса йыгыла, шуңа күрә гел хәрәкәт итәргә мәҗбүр була. Аларның бу хәрәкәте будай тарту, су алу яки шахталарны җилләтү өчен кирәкле энергия тәэмин итә иде. Тоткыннардан кала һәркем өчен табышлы иде. Иҗат ителгәннән соңгы дистәйләр эчендә Бөек Британдагы 50 төрмә һәм күп сандагы Американ төрмәсе йөгерү юлын кулланды. Бик күп Викториялы йөгерү юлларын төрмәләрдәге буш утыруга уңай шешелеш буларак күрде. 1875 елда бер төбәктә йөгерү юллары төрмә дисциплинасында зур алгарыш дип күренгән булса, төрмә дисциплинасын яхшырту җәмгыяте профилактик тыеп торучы җәза дип бәйләде. Йөгерү юлында йөргән берәү бер тагын җинаят кылырга теләмәс дип уйланган. Алар көн сайын Эверестның яртысына менәләр иде.
Якынча исәпләүләргә күрә тоткыннар көненә 6 сәгать бу йөгерү юлларында вакыт үткәргәннәр. Бу уртача 1500-4200 метр биеклеккә менүгә тиң. 4267 метр Эверест тауының урта ноктасы. Ковидның шушы проекты Британ империясы шикләреннән дә узып, Америкада тиз арада җәелде. Бу көчне атнага 5 көн аз туклану белән берләштерелгәч, тоткыннарның күбесе җәрәхәтләр ала башлады. Йөгерү юлы 19 гасыр төрмәләрендәге начар шартларның символы булып калды. Нәтиҗәдә аны куллану 1898 елда тыела. Газаплау җайланмасы безне максат итеп алып кире кайтты. 1911 елда АКШта патентланган йөгерү юлын медицина максатларында куллану күпкә соңрак 1952 елда доктор Роберт Брюс тарафыннан хезмәттәшендә сынап караганнан соң башлады. Брюс ачышлары йөрәкнең дөрес эшләвен билгеләү өчен ясалган тестның нигезен тәшкил итте. Ул бүген Брюс протоколы буларак билгеле. Йөгерү юллары 1960-1970 елларда кардио күнегүләре популярлашкач, башта спорт залларына, аннары өйләребезгә керде. Шулай итеп, газаплау җиһазы ироник рәвештә сәламәт яшәүнең мөһим элементына әйләнде. Бүгенге көндә спорт залларында кулланыла торган йөгерү юлларының шундый караңгы үткәне барлыгын белә идегезме? Киләсе язмабызда очрашканга хәтле исән имин булыгыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Ярты саатлык тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Türksat 3A һәм Türksat 4A яршиннәре белән 3w.trtdinla.com интернет сәхифәсе аша Вот West радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирда киләсе очрашуга кадәр исән-имин булыгыз.